Здесь люди хотят жить, развиваться, и для этого созданы все условия. Жибек Айбекова нефть югары мәктәбе студенты инженер булырга җыена. Әлмәткә Кыргызстаннан килгән. Татарстанда мөмкинлекләр зур ди. Беренче курстан ук Татнефтькә практикага йөри. Просто на каждом этапе, от детского сада до школ и до университета. Татарстанда балалар бакчасыннан башлап мәктәпләр һәм югары уку йортларына кадәр һөнәри яктан үсәр өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Монда килгәнемә үкенмим. Әлмәттә рәхәтләнеп укыйм. Татарстанда бүген 6 инженер мәктәбе бар. Алар Казан, Яршаллы, Иннополис һәм Әлмәттә урнашкан. Нефтчеләр баш каласындагы уку йорты Россиядә билгеле. Бүген монда бөтен илдән инженер мәктәпләре җитәкчеләре җыелды. Безнең илдә 50 инженер мәктәбе бар. Алар аша әлеге тармакта белем бирүне үзгәртергә җыенабыз. Бу замана таләбе. Күп нәрсә үзгәрә, бу инженерлык тармагына да карый. Бүген илдә фәнни техник кадрларга кытлык зур инженер, технолог, конструктор, маркшейдерлар җитми. Киләсе 5 елда Иннополиска гына 5000 хезмәткәр кирәк. Төп мәсьәлә укып чыгучыларның яртысы гына үз һөнәре буенча эшкә бара. Югыйсә инженерлар өчен бюджет урыннары күп. Бүген яңгыраган тәкъдимнәрнең берсе вуз тәмамлагач яшьләрнең берничә ел предприятиеләрдә эшләвен шарт итеп кую. Бюджетные места целевым направить, и если он на бюджете учится, он обязан или компенсировать, пожалуйста, пусть 5 лет работает, выплачивает. Не те деньги, которые ему на образование, а то, что он еще интеллект получит. Вузлар арасында тәҗрибә уртаклашырга, студентларны предприятиеләргә практикага җибәрергә кирәк диләр. Мы наблюдаем, как по-умному, грамотно управляется процесс с позиции развития региона. Татарстандагы белем бирү йортларында менә нәрсәгә игътибар иттек. Биредә кадрларны әзерләү иң әһәмиятле бурыч. Һәм ул югары дәрәҗәдә гамәлгә ашырыла дип уйлыйбыз. Бу эштә республика җитәкчелегенең көче күп куела. Алар яшь, сәләтле, белемле кешеләрне эзлекле рәвештә әзерли. Һәм Татарстанда бу эш мәктәптән үк башлана. Без шундый зур, бердәм һәм уңай нәтиҗәләр китерә торган системаны күреп гаҗәпләндек. Якын арада илдә югары белем системасын үзгәреш көтә. Техник юнәлешне үстерү, инновацияле үзәкләр, лабораторияләр булдыруга игътибар артачак. Татарстанда хәзер тагын бер инженер мәктәбе Түбән Камада төзелә. Әлмәттә Нәдилә Закирова, Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.